Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Тыңлагыз, Казан сөйли, бай тарихы булган Татарстан радиосы һөнәри бәйрәмнәрен яраткан хезмәттә каршылый. Без белмәгән Тукай, Халескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында бөек шагыйрьне тамашачыга якынайткан заманча премьера булды. Милләтнең тугры улы, Казанда танылган язучы, тарихчы, публицист Вахит Имамовның 70 яшьлегенә багышланган иҗат кичәсе булып узды. Бүген 7 май көнне 1 градустан 6 градуска кадәр жылы булыр дип көтелә. Көндез аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр. Синоптиклар атна дәвамында салкыннар саклана дип фаразлый. 7 майда салкын булса, тагын 12 көн суык була, һәм май салкын булса, икмәккә бай ел булыр ди халык сынамышлары. Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган медицина хезмәткәрләрен 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Бөек Ватан сугышында җиңүгә республика медицинасының керткән өлеше гаять зур. Ул чорда Казан медикаментлар һәм хирургия материаллар җитештерү буенча әйдәп баручы үзәккә әверелә. Һәйкәл янында медицина университетының профессор-укытучылары, университет хезмәткәрләре һәм укучылары җыелды. Митинг кысаларында үлемсез полк локаль акциясе узды. Һәр катнашучы туганнарының фоторәсеме белән килгән иде. Батырлар аллеясында бу бәйрәмне студентлар белән, профессорлар белән бергә үткәрәбез. Моның әһәмияте минемчә бик зур. Патриотик яктан тәрбияләү аларга минемчә зур, аларның врач эшләгәндә дә зур ныгынты ясый. Бүген радио һәм элемтә тармагы хезмәткәрләре көне. Моннан 1 гасыр элек 1895 елның 7 маенда кешелек дөньясында радио дәвре башлана. 1927 елның 7 ноябрендә радио алгычлардан «Тыңлагыз, Казан сөйли» дигән сүзләр яңгырый. Бай тарихы булган Татарстан радиосы хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен яраткан хезмәттә зур яңалыклар белән каршылый. 97 еллык тарихы булган Татарстан радиосы үз алдында олы максатлар куеп киләчәккә атлый. Республиканың мөһим яңалыклары белән таныштыра, көнүзәк мәсьәләләргә тәҗрибәле белгечләр ярдәмендә ачыклык кертә. Татарстан радиосы телебез чисталыгы сагында, татар телен камил дәрәҗәдә өйрәтүдә аның зур тәҗрибәсе бар. Минем гомерем шушы Татарстан дәүләт радиосы белән бәйләнгән һәм шушы радиода үтте. Чөнки мин бала чактан Гәрчә Башкортстанда туып үссәм дә, Татарстан радиосын тыңламыйча калган көнем юк иде. Шушы радиодагы кешеләр белән күрешергә хыялланып яши идем. 50 елдан артык инде Татарстан дәүләт радиосына килеп эшлим. Татарстан радиосының соңгы елларда зур уңышка ирешкән тагын бер җимеше Татарстан авазы интернет кушымтасы. Тәүлек әйләнәсе эшләүче радиодан татар музыка сәнгатенең иң яхшы үрнәкләре, ядкәрләр яңгырый. Татарстан радиосы ул буыннар алмашы, биредә өлкән буын остазлары яшь журналистларга дөрес юл күрсәтә. Иң мөһиме, Татарстан дәүләт радиосында профессионаллар эшли. Эшен белгән, эшен яраткан, халкыбызны яраткан һәм халкыбызга дөрес мәгълүмат җиткерергә теләгән кешеләр эшлиләр. Хәзерге вакытта мин Татарстан дәүләт телерадио компаниясының ветераннар советын җитәклим. Барлык ветераннарыбызны һәм инде хәзерге көндә эшләүче яшьләрне, өлкән буын кешеләрен барысын да радио көне белән тәбриклим. Исән-имин булсыннар, тыңлаучыларыбызның ихтирамын, ышанышын яулап эшләсеннәр, сәламәт булсыннар. Татарстан радиосы үткәнен онытмыйча бүгенге вазгыятьне аңлап киләчәккә юл яруын дәвам итә. Тулаем радиога кагылышлы тагын бер кызыклы мәгълүмат. Россиядә радио тыңлаучыларның 73% аны юлда барганда тыңлый икән. Алия Галиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.
19 майда Булгарда Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә багышланган изге Булгар җыены чарасы уза. Быел бәйрәм Россия Ислам дөньясы Казан форум 15-нче халыкара икътисади форумының мәдәни программасы кысаларында була. 2005 елдан бәйрәм Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы мөселманнары диния идарәсе һәм Татарстан Республикасы Спас муниципаль районы ярдәме белән үткәрелә. Булгар Ислам академиясендә мөселман дин әһелләре белән очрашу планлаштырыла. Программа иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр дәвам итә. Булгар тыелыгында Россия күләм көрәш ярышлары да уза. Изге Булгар җыены бөтен илдән дистәләгән мең кешене һәм чит илләрдән күп санлы ватандашларны җәлеп итә. Быел ул Россия президенты Владимир Путин игълан иткән гаилә елына багышлана. Шул уңайдан 3 гаиләгә хаҗга юллама да уйнатыла. Һәрбер юллама 2 кешелек. Шулай ук Хозур нәшриятендә бастырылган китаплар да тапшырыла. Анда катнашу өчен иртәнге 8-дән алып 12-гә кадәр шушы истәлек билгесе янында анда безнең егетләребез, кардәшләребез булачак. Шунда паспорт белән килеп, ир белән хатын бергә шунда килеп, паспортларында булган шу ЗАГСның мәһерен күрсәтеп, аларга махсус билет, номерлы билет тапшырылачак һәм шушы билетлар иншалла безнең барабанда уйнатылачак. Фәрит Мөхәммәтшин Зенит һәм Динамо Акбарс волейбол командаларын ил чемпионатында җиңүләре белән котлады. Шулай ук депутатлар җиңү диктантында да катнашты. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Сенаторлар, Дәүләт Думасы депутатлары, шулай ук төбәк парламентлары башлыклары күп кенә мәсьәләләр буенча фикер алышты. Туучылар санын арттыру һәм балалы гаиләләргә ярдәм итү, авыл хуҗалыгы билгеләнешендәге җирләрне дөрес файдалану һәм саклау, шулай ук туризм. Бөтен илдән халык сайланучылары белән Владимир Путин очрашты. Ил президенты аларга җитди сораулар белән мөрәҗәгать итте. Шул исәптән милләтара тынычлыкны һәм татулыкны ныгыту, төрле илләр белән халыкара хезмәттәшлекне ныгыту буенча. Фәрит Мөхәммәтшин Зенит һәм Динамо Акбарс волейбол командаларын ил чемпионатында җиңүләр белән котлады. Казан Кремлендә Зенит Казан волейбол клубын һәм Динамо Акбарс хатын-кызлар волейбол клубын данладылар. 2023-2024 сезонда волейбол буенча Россия чемпионнарын бүләкләү узды. Тантанада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Республиканың волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин, Татарстан премьер-министры Алексей Песошин һәм Татарстан Республикасы администрациясе җитәкчесе Динамо рәисе Әсгать Сафаров катнашты. Динамо Акбарс Казан волейболчылары 29 апрельдә финалда Калининград Локомотивын отты һәм 7-нче тапкыр Россия чемпионатының алтын медален яулады. Зенит Казан уенчылары 12-нче тапкыр финал сериясында Мәскәү Динамосын җиңеп ил чемпионнары булды. Соңгы тапкыр Казанның ир-атлар һәм хатын-кызлар волейбол командалары 2015 елда Россия чемпионатын отты. Фәрит Мөхәммәтшин ассызыклаганча, Россия чемпионаты алтын медале бик күп кешеләрнең, тренерларның, спортчыларның зур хезмәте нәтиҗәсе. Студенческий волейбол, молодежный волейбол, школьная волейбольная лига, которую мы провозгласили уверенно проводим в Татарстане, я думаю, будут и дальше способствовать тому, чтобы наши ведущие крупные команды завоевывали призовые места и становились победителями. Дәүләт Советы депутатлары җиңү диктантында да катнашты. Башкалада төп мәйданчыклар IT-парк һәм Казан федераль университеты иде. Җиңү диктанты яшь буын арасында патриотизмны ныгытырга ярдәм итә. Быел биремнәр Ленинградны тулысынча азат итүнең 80 еллыгына багышланган иде. Республикада 18 меңнән артык кеше катнашты. Алар арасында мәктәп укучылары һәм студентлар гына түгел, хәрбиләр дә, төрле ведомство вәкилләре дә, шулай ук Татарстан Дәүләт Советының хатын-кыз депутатлар Мәрхәмәт Милосердие берләшмәсе әгъзалары Людмила Рыбакова һәм Римма Ратникова да катнашты. Кажется, что это одна из важнейших акций сегодня. Конечно, у нас большой комплекс мероприятий, очень большой. Но диктант Победы – это погружение в нашу историю. Это очень сегодня нужно. И путь только к нашей победе один – через знание истории. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез.
Казанга Тукай килгән. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьера булып узды. Режиссер Айдар Жаббаров һәм пьеса авторы Резида Габаева бөек шагыйребез Габдулла Тукайның тормышын ничек сүрәтләгән. Төп рольдәге Эмиль Талиповка Тукай образына керүе авыр булганмы? Бу һәм башка сорауларга җавапны алдагы язмадан белерсез. Бүйіклік нәрседе шағыла. Солидный киінген тоза шибәр кеше генә бүйік деген сүз түгел. Шын Тукай ябык, фәкыйр, кара күзлек кигән малай шалай белән карусельдә күңеләшә. Аны Йолдыз редакциясендә дә шәкерт белән бутыйлар. Габдулла Тукай роленә керүе Эмиль Талиповка җиңел булмаган. Мен калса андый шәхесләрне уйнап булмый. Бик авырдыр. Чөнки булмаган персонажны уйнау рәхәт, булган персонажны бигрәк тә мондый бик тарихи шәхесне, бик язучыбызны уйнавы җиңел түгел. Бу инде ниндидер үзеңнең тыймлавы белән генә. Газизә ролендә искиткеч Илсия Төхфәтуллина. Кул эшләре белән шөгыльләнгән Газизә. Һәм менә шул күренешне Габдулла үзенең истәлекләрендә язып калдырган, шул исендә калган. Менә шуларны таптым, шулар минем өчен бик кызык булды. Габдулла Тукай тормышы турында заманча сәхнә әсәре ел буе әзерләнгән. Әлеге спектакльнең башлангычы узган елгы опера балет театрында узган Тукай бәйрәменә барып тоташа. Тукайның туган көнендә 26 апрельдә без Тукайның кичәсен эшләдек. Без аны театралешкән кичә итеп эшләдек. Һәм шул кичәне караганнан соң күп кешенең моның дәвамын күрәсе килү теләге уянды. Ихлас хисләр, тетрәндергеч мизгелләр, барысы да шын истәлекләргә нигезләнеп куелган. Тукайның үзенең турындагы әсәрләре истәлекләреннән һәм замандашларының истәлекләреннән чыгып. Бу минемчә иң дөрес юл. Монда Тукай тормышта ничек булган, мөмкин хәтле шул дөрестлектән читкә тайпылмаска тырышылды дип саныйм. Артистларга режиссер Айдар Жапаров белән эшләү бик рәхәт булган. Күп кенә әсәрләр укыдык, күп кенә истәлекләр укыдык. Шуңа күрә Тукай турында күп әйберләрне белдек дип әйтә алам инде мин. Һәм Айдар кызыксындыра белә ул. Ничектер тартып китерә ала, үзенә җәлеп итә ала. Спектакльдә тагын халкыбызның бөек шәхесләре Галиаскар Камал, Фатих Әмирхан, Гариф Латыпов һәм Сәгыйть Сүнчәләй образлары игътибарны җәлеп итә. Алар турында да аерым сәхнә әсәрләре куелыр дип көтәбез хәзер. Миләүшә Мусина, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бинасында танылган язучы, тарихчы, публицист Вахит Имамовның 70 яшьлегенә багышланган иҗат кичәсе булып узды. Тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Күренекле язучы, тарихчы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире Вахит Имамовның 70 яшьлегенә багышланган юбилей кичәсенә Татарның милли элитасы җыелган иде. Бүгенге көндә инде бердән-бер дисәк тә була торгандыр. Вахит Имамов бу безнең тарихи өлкәсендә җиң сызганып иҗат итә торган безнең шәхесебез. Менә ел сайын дигәндәй бер роман чыгарып тора, бастырып тора. Рәхмәт аңа, исән сау булсын. Безгә менә шундый үткәнебезне барлап, безгә алга таба барганда үткәнебезгә дә колак салыйк. Менә безнең данлы шанлы чорларыбыз булган. Алга таба да шундый чорларыбыз булсын дигән теләктә язган әсәрләрен укырга насыйп булсын. Вахит Шәйхенур улы Имамов Татарстанның Актаныш районы Иске Байсар авылында хезмәткәр гаиләсендә туа. Туган авылында урта мәктәпне тәмамлаганнан соң Казанга килеп, Матурлар төзү берләшмәсендә эшли. Казан дәүләт университетының журналистика бүлегендә белем ала. Газеталарда төрле вазифаларда хезмәт юлын уза. Миңа аны иҗаты бигрәк таныш, чөнки минем диплом эшемнең темасы Вахит Имамовның романнары иде. Диплом университетта. Исем киткән иде шул кадәр менә бигрәк тә шушы 18нче гасырдагы, 17нче гасырдагы азатлык өчен көрәш күтәрелешләр, безнең
Батырша, Акай Килмәк, Сәйит Батыр кебек шәхесләребезне күтәреп чыгу. Инде үзе белән танышкач, инде бергә коллегалар баш мөхәррир булып эшләгәч, бик күп сәфәрләргә бергә йөргәннән соң мин инде шын мәгънәсендә эрудицияле һәм тарихны да баяндыр укып кына түгел, нәкъ менә Оренбургның архивларында, Уфа архивларында актарынып, эзләп тарих туданнарына батып эшләгән язучы икәнен аңладым. Вахит Имамов менә шушы 70 яшьлек юбилеен бик матур каршылый. Инде гомумән менә шәхес буларак та, тарихчы буларак та, язучы буларак та һәм әле минем уйлавымча ул әле безгә яңадан яңа әсәрләр языр, яңадан яңа каһарманнарыбызны үзебезгә, милләтенә кайтарыр. Язучы иҗатында тарихи темалар белән бер рәттән заман проблемаларын яктырткан әсәрләре дә бар. Вахит Имамовның 30лап китабы нәшер ителгән. Үткән хәлләр бик борчымый, чөнки инде эшләнде, хаталар да китте, мин инде әйттем бит, ул бер кеше дә хатадан азат түгел, мин дә хаталандым, булган чакларым булды. Бәлки тегеләй дә алай ук кирәкмәс иде дип, теге милләт дип янып йөрү кирәкмәс иде дип уйлаган чаклар да булды, ләкин ул алай итеп булмый. Әгәр дә син шундый булып тугансың икән, үзгәреп булмый бит. Менә бүген кояш җылмайды, иртәгә кояшны бит чүпрәк белән каплап куеп булмый. Алай яшәп булмый. Мине хәзер инде бүгенге көндә борчый, мин тагын күпме эш эшләп өлгерермен икән. Минем уйлап куйган романнарым бар. Безнең караңгы яклар бик күп, яза сәбирләр күп. Бәйрәм түреннән юбилар хөрмәтенә бик күп тәбрикләү сүзләре яңгырады һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Кичәдә Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры артистлары юбиларның тормыш һәм иҗат юлын шагылдырган тамаша күрсәтте. Фәннур Хәсәнов, Фәрид Җәләли, Татарстан яңалыклары. Үзең белгәнне башкаларга да өйрәт. Яхшылык эшләүнең гап-гади формуласы саналган әлеге гыйбарәне ничек итеп тормышка ашырырга? Бүген бу сорауга җавапны танылган татар журналисты Әлфия Самат белән бергәләп эзләрбез. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Әлфия ханым. Хәерле көн, Миңназыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Башкаларны үз артыннан ияртер өчен иңелек башта үзеңә күп белергә кирәк, үзеңә күп өйрәнергә кирәк, диләр. Татар матбугаты белән якыннан таныш татарстанлылар Әлфия Самат дигән журналистның кыю язмаларын әле бүген дә хәтерли торганнар дип уйларга кирәк. Менә шундый эшкә алынуыгызга, башкаларны дингә чакыруга алынуыгызга сезгә нәрсә сәбәпче булды? Журналист булуыгызмы, әллә башка төрле сәбәпме? Беләсең, Миңназыйм, мин бит китапларда язган кеше. Көн сай уйланам шулай. Китапларны язган булам инде, мин мәкаләләрне язган булам инде, минем бу әйберләрне кем укыр микән дигән әйбер мине бик борчый килергә. Шул күзлектән караганда, мин ничек кенә шушы үзебезнең телебезне популярлаштыру, телебезнең дәрәҗәсен күтәрү буенча нәрсә эшли аламсың мин? Мин пенсиядан булсам да, минем бит әле каләмем пенсияга чыкмаган. Узган ел, менә Рамазан аена кергәч, үземнең инициативам белән генә чатларда игълан иттем, мин ничек намазга бастым дигән конкурс. Менә миңа беркем дә кушмады, беркем дә миңа тәкъдим итмәде. Бары тик үземнең үземнең күңелем кушуы буенча гына шуны тәкъдим иткән идем. Ана Мөслимәләр берлеге җитәкчесе безнең Наилә ханым җиһанчына күтәреп алды. Әйдә, булдыр алсаң, эшләп карыйга әле дип инде. Шулай дип без булдыр аны эшләдек. Язмалар арасында бик нык көчле язмалар бар. Җылап кайтырган һәр язмалар. Менә әйтәм, намазга баскан кеше нилектән намазга килә икән дигән шундый уйлар килеп чыкты. Шулай дип без аны Йомак Асаглык Корбан бәйрәменнән соң Йомак Асап Диния нәзарәтенең һәм шушы Татарстан Мөслимәләр берлеге җәмгыятенең рәхмәт хатларын һәм истәлекле бүләкләрен тапшырып шулай башлап киттек. Быел инде, быелгы Рамазан вакытында мин моны киңрәк масштабта бер ай дәвамында язмаларны җыйнап алдык. Быел мин көткөнгә караганда күбрәк язмага килде. Бу хәтле булыр дип уйламаган идем. 84 язма килде. Бу үзләренең намазга басулар дингә килүләр турындагы язма инде. Бу һәр кеше үзенең ничек итеп намазга басу тарихын язган. Беренче намазга түгел, ничек итеп нилектән ул намазга килгән. Һәр кайсы гыйбрәтле язмалар, иштәлекләренә килгәндә бик тирән иштәлекле мәгънәле язмалар күп. Башкаларны уйландырырлык итте. Әйе. Максатыбыз безнең беренчедән татар телебезне күтәрү булса, икенчедән менә шу бүгенге көнгә хәтле 70-80 яшенә җиткән әбиләрнең дә намазга баса алмый йөргәннәр бар.
Намазға басырға қиысынып жүрген, ұялып жүрген, нәрсеге иртәрәк әліп жүрген, кімді кеңсеге шыққаш басырмал деп жүрушілер бар. Менә шуларға да бір тәргеш болсын деп, шушы икенче мақсаты шушы инде, шушы ниеттен шығып ішленген әйбір еді бұл. Кімдер нәрсе айтып язалар? Контингент нендей? Язмаларының контингенті түрліше болды биял. Менә бір 20 күннәр үткәннән соң бір ифтарда миңа сүз берділер дә, шушы конкурсында сөйледім дә, анда айттылар инде. Әгәр дә балалар да катнаша торган булса, әйдәгез балалар өчен дә оештырыгыз әле. Балалар өчен үзебез спонсор булыр идек, диделәр. Шулай итеп, без анда 10 көн калагына балаларга да җибәргән идек, балалар да ясыналар дип, 11 баладан язма килде. Алар арасында 3нче класс баласы да бар, 10нчы класс баласы да бар. Менә бүгенге тамашачыларыбыз, телевизор караучылар уйлап утырганнардыр. Әле кайчан гына җир җимертеп, журналистикада исем ясаган Әлфия Самат үзе дингә ничек килде икән, үзенең дингә килү юлы ничек булды икән дигән сорау килә торган башларына, шул сорауга да җавап килеп китсәк иде. Минем дингә килүем ул һәр вакыт күңелдә булгандыр инде, чөнки минем бит бабаем мулла иде, авыл мулласы. Ул 5 вакыт намазын калдырмый, фанатикларча дингә бирелгән баба иде. Һәм без дә аңа карап кичкене чагыннарак дугаларын өйрәнгән идек. Кисәсендә конфет перәнеге була торган иде. Әби белән баба икесе бергә орталарына яткыралар иделәр дә, безгә шул дугаларны өйрәтәләр иде. Менә шул дугалар безнең һәр вакытта унытылмады. Алар һәр вакытта күңелдә яшәп килде. Ләкин без бит инде пионер, комсомол, коммунист да булырга алырга туры килде. Хезмәтебезнең таләбе буенча. Әйе. Шуңа күрә аларны безне бабайлар хупламадылар әлбәттә, ләкин мәктәптә бер төрле, мәктәптә бер төрле, өйдә бер төрле тәрбия. Ләкин менә үсә төшкәчтән, вакыты җиткәчтән өйдәге тәрбиянең чынлап торып көчлерәк булганлыгын аңладым. Шулай итеп менә эшләгән вакытында да мин иртәлек кич намазларны укый идем, мин эштәгеләр дә белмәделәр. Эшләгән вакытымда да. Аннары соң 2005 еллардан 5 вакыт намазга да күчеп, 5-сендә укый башладым. Әлхәмдүлиллаһ, менә үзем өчен җан тынычлыгы бик рәхәт мизгилләр ул намазга басу. Саваплы эшегез дәвамлы булсын, Әлфия ханым. Алга таба да дәвам итегез эшегезне, башкалар белән бүлешегез. Һәр кайсыбызга да үзебез белгәнне башкаларга өйрәтеп, дөньяны көчебездән килгән кадәр матурлар өчен яшәргә насыйп булса дигән теләктә бүгенге сезне саубуллашам, исәнлектә күрешик. Бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, исән, имин булыгыз. Калкынмакчы булам. Көчем җитми. Башка суккан сайын йыгылам. Бу дөньяның кеме дәшә дисәм, туган телем икән. Тор, алан. Атлап китмәк булам сукмак, тайгак, аякларда җигәр калмаган, мин көрәшче булып туган идем. Җиңелгәнмен бу таш каладан. Монда ятим телем Тукай сыман нидер әйтер өчен тырмаша, бер мөгъҗиза бирер сыман Раббым киләчәктән безгә чор аша. Ушак ялкыннары төшә кебек, тояк ычкыннары көнемә, туган телем һаман кисәтә күк, җебемә чеберук эремә. Син йыгылма олан, газиз аһәң, бик белсәм дә кемнәр жәлләрен, ушларымны җыя алмый торам, туган телем кебек. Хәлләрем.